Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. Мен Айзилә Батырхан, вахан тапшырыбызның жат төркеме. Һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Һәр шәршәмбе безнең телеканалда уйнагыз гармуннар тапшыруы. 5 атна дәвамында без сезне Сарман районының иң оста, иң шәп гармунчылары белән таныштырып бардык. Бүген исә әлеге район белән әзерләнгән тапшырулар циклын йомгаклыйбыз. Күрәшін биюімді білем, күрәшін жырында білем қаминді әләкі ауылының ең үлкен гармуншысы 86 еш Иван дәдей білен біргәләшіп, менәшай көңілі иттіріп, бірәхәтләніп жырлаштық. Иван дәдей, хәлләрігіз нешік? Арумы сіз, Иван дәдей? Хәлләр неше о, бір келеш по-стариковский. Нешік болсын ол по-стариковский? Менә жәшләр жанында, жәшләр көк жерейсің, менә анысы по-стариковский болайынды. Яра, шылай. Көңілі иттіріп, матур иттіріп яшәргә ясын. Менә біздің митине тапшыруыбызның исеме уйнагыз гармуннар деп атала. Сезнең гармунга мәхәббәт. Кайчан, ничек уянды ул? Шул тарихны сөйләп китегез әле безгә. 4-нче класста укыганда беренче кулга алдым инде мин гармунны. Анда лекедә шундый уста гармунчы бар иде. Жарык мөтри дейләр иде, безнең бит Кушамат белән инде. Аның абыйсы да 40-нчы елны Татарида беренче урынны алып, Бел Саид белән бүләкләнеп кайткан. Шул мин өйрәткән гармунчының абыйсы. Аннары сугыштан кайтмады инде ул. Менә шуннан китте инде. Ул ничек өйрәтте, Сарман көйләрен, бариналарны. Аннан башыңда булса, өйрәнерсең үзең диде. Вот менә шуннан кемнәр җырлап китә, мин кулак калып калам да гармуннан чыгарам, менә шуннан китте инде. Бер нинди теге училищеларда да укымадык, музыкальный. Кем уйнап китә, шуны утып каласың да, шуны уйныйсың шуны күк. Менә бу гармуныгыз мин игътибар иттем, шуны матур бизәкләр төшерелгән анда һәм Куликова поле дип язылган. Кайдардан килде сезгә бу гармун? Бу гармунның тарихы Шаллага баргач белештем мин. Моны кайтарткан кеше әйтте, берәү генә калган инде диде, 5 гармун кайтарткан идем диде, Куликов поллар чыккач. Менә шушы гына калган диде, ул таныды моны. Моны миңа шул Шаллы гармунчылары тауып бирделәр инде. Тавышы шунда яңгырап чыганың, әйме? Менә иске гармун күктә түгел. Иван дәдей, менә гармунны кулга алгач нинди хисләр кичерәсез сез? Соң бөтен онытыла инде, только гармунда була бөтен хисләр. Онытыла. Мәшәкатьләреңдә онытылып тора, только гармун турында гына була. Гармун уйнагач, бертен жал итәбез инде без гармунчылар. Ну уйнаганда сөйләшеп булмый, жалгышасың. Шундый ягы да бар икән. Бик оста гармунчылар жалгышмыйлар, конечно. Ну, жалгыштыра, ул сөйләшеп булмый. Менә шундый тәртип. Идә тагын гармуннарыгыз бармы соң? Бар, гармуннан күбәйбер юк инде. Менә ничә гармуныгыз бар? Ну, алай теге саны күп түгел инде. Ну, Талиян да бар минем, Вологодский гармун да бар. Аның соңында Белорус гармуны да бар. Менә бу бар инде. Иң яратканы менә шушы. Тегеләрне уйнап тойдым инде. Бик яхшы, менә шулай һәр вакыт күңелле итеп уйнап, шушы менә кызларыгызны уйнатып яшәргә язсын сезгә. Иң мөһиме шул. Афәрин.
Ләке авылы тагын бер улуг талант иясен бүләк итә. Сарманда гына түгел, күрше районнарда да Андриянов Федор Николаевич исемен белмәгән кеше юктыр. Ул Татарстанның ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре. 27 ел авыл хуҗалыгы техникасы оешмасы җитәкчесе булып эшли. Район, республика җитәкчелеге тарафыннан күп санлы рәхмәт хатлары, мактау грамоталары белән бүләкләнә. Лайыклы ялга чыгу белән Федор Николаевич гармуннар җыю, эксперименталь алымнар белән гармуннар ясау белән шөгыльләнә башлый. Аның өе гармун ядкарханәсен хәтерләтә. Бүгенге көндә монда 50дән артык гармун саклана. Нинди генә төрләре югаларның. Андай bir koyarım yok конечно. Şunapta. Күрәсең ты. Украшение просто. Машинаның нәрсә дип аталалар? Логотипы. Бу Жигуль мисың бу? Нәрсәсен бу? Енді ВАЗ. ВАЗ. Ну, ВАЗ инде Жигуль, Андай bir күргәнем юк, честно говоря. Аны куялар аны нитеп. Кызык. Юк, монда да менә мотор битендә ничек салган битендә. Менә монсы мен Сорман дип. бу лагатны енді бөтенләй менә үзем ни белән кул эшләдем енді кисә. Гәүли. Монсы мен үзем лекләдем инде менә лек дип яздым. Җайына. Монда Анфиник дип яздым. Монсы Андриянов Федор Николаевич. О, ничек. Айтып тырыштым инде мен. Безнең нәселдә инде бик күп гармунчылар бар әйме. Гармун уйнаганнары бар. Аны күбесе үлеп бетте инде хәзер. Аларның бик күп гармуннары бар ие. Җыелган инде, менә ул гармун атылган, акчасы булганнар 40 сум тора, 30 сум тора бит җаңгал алганнар да, мосын түбәгә атканнар. Хәзер онсы да атылган бу җаңгал алганы да. Җаңгал алганны әйбәттә бер ремонтладым да үзләренә бирдем мин буларның, и калган гармуннарны җыеп кайттым тегеләрне бөтенесен көндә. Шулай итеп минем гармуннар күбәйде монда. Юк, мин күрәм, менә бу бүлмәдә генә күпме гармун тора иде. Әле 50 штук. Эшләнгәне 50, эшләмәгәннәр күп әле. Менә бу гармунны сез үзегез ясадыгыз. Мага использовать иттем. Тужаниның Саратовскийның. Монда левый Саратовскийдің получается. Бу корпус бер гармуннан, меха икенче гармуннан. Бу өченче гармун. Күбеннән дә. Бу шунда инде трансформер. Оның весы да бар, әйме? Весы да бар. Менә теге итальян белән, например, Саратовский белән караганда бу прям ничә, бу 1-3 кило точно бар. Үйренмәгән все-таки бер ремень белән уйнарга. Без бит инде классиклар инде, музыка мәктәбендә укып, училищеда укып, өйрәнгән 2 ремень булырга тиеш. Ремень җитмәгән. Бер ремень белән уже әллә ничек. Хотя менә татар авылларда бит инде бөтен җирдә инде шул бер ремень белән уйнадылар бит. 2 ремень куеп шулай уйнады. Ну кызык, менә андай бер точно күргәнем юк инде минем. Но шундай самоделка, но интересная самоделка. Җайлы уйнарга менә мондай оралар булса менә монда ора булса. Бусы. Менә мин уйный алмыйм менә вообще нитеп. Ну бусы, во-первых, агач, юк, шул пластик бит. Мин менә шарладым. Менә орасына не куйдым? Пластик куйдым. Интектем инде. Нәрсә турында сүз бара инде, менә хөрмәтле тамашачылар, менә монда карагыз, менә клавиатураларның менә кнопкаларның арасында 1 миллиметр да юк. Менә монда бар. Менә шул. Бу бөтен ниләрдә дә бар. Монда Казан гына чыгарган. Шулай. Менә итальянецлар шулай ясыйлар. Араб ясаганнар бит инде шул. Казанскида. Монда практически юк бит инде. Җайсыз ул менә бер малга ясарга да шитен ул.
Кыңгыраулы яшел гармон. Саратов гармонының телләрен алыштырып, Федор Николаевич тальян гармон ясап чыгара. Менә шундый кызыклы музыкаль тәҗрибәләр ясый ул. Oynayi başladım. 5. klasta. Şundan sonra Qorga gittim. Indi tegen ileride bir tedrin bütünüsün teneffüslerden ileride gittim. Onları okurga Silxoz İnstitutunun Mexaniski fakültetine bir oğur fakülteti yok. Şirtörde. Bu garmonlar unutuldu bütünlüğü okup çıkınca. Onları koydum Silxoz Texnika'ya. Тоже şol bir şamayındı o. Bütün oğurluk rayonun Silxoz Texnika'da indi. Bir maşına otulayken, bir traktör otulayken Sinvinov'un yanında. Var bu. Şunun bilen benim gil uyum bulmadı bu garmonlarda. Hazır ben aytam, işen soğuna katılsam bu Silxoz Texnikalardan deyip indi men işen 65 yaşlar tuğaş, şu birge bir eğlenip koydum. Indi oynaulardan atılgan, nelerden atılgan. Bu benim yer şağında 70-ci yılına algan ne var ya, Firot deyin ana ko'rsatildi. Men şundan biledireyim mesela. Şundan başlandı indi. Köpçülük yine koydum indi men garmonlarga nitir. Tün joklayım. Garmon oynarga tugul үйренерге. Men үйренерdim de notalar boyunca da bütünüsünü nitedireyim. No ona nitmedim indi. Barıp jetmedim. Nasıl karasın ki indi? Bunda karasın hatunları bana şunu beyler indi bütün neler. To'xtatib bulmayı. Fedor Nikolaevich, şınap da sizge big zor rahmat. Mana şunday siz prosta o'zingiz mana şunday patriot bo'lganingiz uchun big zor rahmat. Бик рәхмәт Изайля абый. Бу җырны беренче тапкыр ишетәм. Нинди иде бу? Без моны мәктәптә укыганда мәктәп валисы дип йөртә идек инде. Шулай дип уйныйм инде мен аны һаманда әлеге көндә дә. Менә безнең елларга туры килмәде шул мондый мәктәп вальсын өйрәнү. Изайля абый, шундый матур итеп, менә рухланып уйныйсыз. Белүемчә, сезнең бу гармунга мәхәббәт нәселдән килә, әйеме? Әйе. Безнең әни уйнады инде гомер буе. Әни әле хәзер дә 83 yaşta, hadi de garmonsuz oturmayı, gül garmonda. Bizning әни nesilinden kilgende, eti bilen әни nesilinden, bütünden nesilde 38 kişi bayanda oynayı. Sübhanallah. 38 bayan. Biz indi özümüz için gene oynayız ki publika alında bir oynab yürgenimiz yok. Biz şuna bir şımarıp da bitmedik. Özümüzge göre indi, özümüzün көңілін тынычландыру үшін işten qaytkaç bir jol etip bayramlarda şulay oynab alabız indi. Гармон бит ул кешенең якын дусты, татар халкының якын дусты, сирдәшчесе, шуңа күрә әлбәттә инде. Ничек инде гармонга бушанмыйсың ди ул, әйеме? Әйе. Рабил абый, сез бит сәнгать кешесе түгел, сәнгатьтән ерак кеше дип беләм мин, әйеме? Кем булып эшлисез сез? Мин агрофирма Сарманда инженер по снабжению булып эшлим. Бүгенге көндә. Хәзер анда эшләгә булмый инде, 17-18 ел китте. Ләкин шулай да булуына карамастан рәхәтләнеп гармонда уйныйсыз. Менә бу гармоныгызның да тарихын ишетәсе килә. Бу баян Тимбр дигән баянны миңа инде 89 елны үземнең бер туган энекәшем туйга бүләк иткән иде. Әлеге көндә дә уйныйм, менә Аллага шөкер. Менә бит элегрәк хәзер инде туйга акча салалар, әйеме? Элек баян гармон бүләк иткәннәр. Миңа инде мин үзем гармонда уйнап өйрәнгән кеше 4-нче класста әни өйрәтә башлаган, шулай өйрәнеп киттем. Ничек өйрәндегез? Менә өйрәнү тарихы авыр бирелдеме ул сезгә, җиңел бирелдеме? Авыр, минем инде әзрәк все-таки моң дигән сыман аю колакка аю басып бетермәгән. Моң дигән әйберем бар име, әзме күпме. Шуңа миңа әни беренче ноталарны өйрәтеп җибәрде. Шуннан соң мин үзем уйнап киттем. Кайда белеп бетермәҗеләр, әни булыша торган иде.
Именно шул 4 класстан берле, андан соң менә Некәш бу баянны туйга салгач, миңа инде ул бик зур акчадан, машинадан да зур кыйммәтле бүләк булды инде. Искиткеч. Менә бит, бу сезнең менә шушы туй бүләге әле дә булса сезнең белән һәм бу иң кадерлесе шулай бит Әйе, бер кат ремонтлатып алдым, Чистайда Хамид Сабиров дигән иптәш ремонтлап бирде, бик яхшы иттереп. Менә шул. Искиткеч матур тарихлар ишетәбез без. Бик зур рәхмәт сезгә, Изалям. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Менә күрәм, менә шундый матур хром кына кулда тотасыз. Менә бу хром кының тарихын сөйләп алагыз әле. Кайчан эләкте ул сезгә? Каян эләкте? Кем бүләк бәлки бирде сезгә? Кичкенәдән апаларга гармон алганнар иде. Шуңа белән өйрәндем дә инде мин. Аннан ул ватылды дигәндәй, яшьлек белән аннан шүткенә үсә башлагач, акча җыеп специальный 90 сумга Казаннан детский мезон алып кайттым мин бүген. 90 сум ул ел. Ул ничәнче елга? 90-нчы елда. 90-нчы елда. Ул әйбәт сума иде бит. Әйбәт сума инде ул вакытта, әйбәт сума почти айлык зарплата кулмаса дагы әйбәт сума иде. Хатын бер сүз әйтмәдеме син? Юк, әле ул вакытта яшь өйләнмәгән әле. Нигә гармон? Гаиләдә бер-береңә татулы була торганда инде апалар уйнагачтан алар тузынлыклар уйнап китә алмадылар инде алар. Мин үземә җитсен дигәндем инде. Шундан киткән иде. Сарман районы безнең өчен чын мәгънәсендә ачыш булды. Никадәр оста гармунчы матур гомер кичерә бит монда. Гүзәл халкым гармун белән сагышын да баса, бәхетле мизгелләрен дә кичерә. Эштә дә, ялда да гармун һәр вакыт аның белән.
Бүгінге шылар еді, біз сіздің білән иртәгіге қадар сабылашабыз. Исән имин бұлығыз.